Bulsa sponsорға да азырақ мүмкіндік керек. Бүгін интертат журналистлары енеден жолға қозғалды. Командировка жолларыбыз Биіктау районына түшті. Биіктауда орнашқан инде бітіп барған ауылларның бірсі болған Матмар ауылына келді. Кәмінде әлігісі вақытта міне шушы жоллардан кіріп кетерге жиынып тұрабыз. Бириде нинди халық яшый микән, ничек микән оларның яшәешләре. 2016 елны безнең журналистлар бу авылда булып киткән булган инде. Һәм әлгесе вакыт белән чагыштырып язарга булдык әле бу хакта. Менә без Матмар авылына да килеп төштек. Әлбәттә, бу авыл бик бәләки, шундый инде бетеп барган авыл дисәләр дә, әлегес вакытта менә мәчете дә бар. Әлбәттә, инде ул бик иске хәлдә. Ләкин шулай булса да, авыл яши дигән фикердәмен, чөнки бакча тирәләрендә дә йөргән халыкны күрдек. Әйдәгез әле безнең белән бергәләп күзәтик. Монда менә суны сесе бу. Бу су цистернасы микән инде, әлбәттә, монда суда юклык проблемасы монда булган дип беләбез, чөнки моңарча килгәндә 2016 елда итүемчә журналистларыбыз су проблемасы бик шулай остро дип язган булганнар. Исәнмесез, хәерле көннәр. Мен монда башка авылдан килен булып килдем. 60 ел яшим монда. 60 ел, субханалла, машалла. Авылны 81 яшь. Менә 5 бала үстердек. Балалар чап китте, менә яңгыз яшибез. Балалар шул кайтайын жава. Казанда барысы да. Рантулы хайваннар көтүгә киткәндер, менә İki yaklatıp padarat yatıyor. Bir boş geziyor. Yani o su ornunda da yiyor. Yani o ağaçlarda bir tanesinde yatıyor. Elementa менә шунда цистерналар тора. Әллә су проблемасы бармы сездә? Su var, su kilebilir. Су шунда киләме? İleride su, ileride kırtık. Өйләргә кертегез, су бар әйме? Var, gaz var. Менә Su var. әйбәт бигрәк яхшы. Allah'a şükür baralar, var hazır eybe. Менә o meçhit ornunda yatıyor. Мәчет эшлимесен, гаетләр ачыламы? Yok anam, elli işleyleri yakışı yok. Elektrik rahatı. Шулаймы? Катлаулы булмадымы? Yok. Авыр Şu хезмәт bilek şu битендә. oralar şadırıya birbirine kirədiriyin hazır enim. Ana telefona kirib oturdular da. Şunun bilen şide ha kurşu kirmi. Menə bu cırtda 2 müzik yaşı iləmməgən. Ana siz qapqatım derdirdiniz anda bir müzik yaşı bir özü iləmmən Kazandan kaçtı. Menə məndə berebi var. Tüğünde berebi var, İstihul'da berebi var. Bir sene 79 yaş, bir sene 80 tola, 90 tola. Magazinda yoxdur. Yok şu kireleri elektrik kayıkşı bitter kirmi. Mektepte buldu, kulüpte buldu, kulüp candı. Şu bitter işte. Satarlar buldu, siyaşırıya buldu. Ярый. Каналдан? Интертат, электронная газета безнең. Менә шундый матур йортка да тап булдык. Искитмәле шундый бизәкләр белән ясалган капка, йорт. Менә йортның тәрәзә наличниклары. Һәм йозак, ни кызганыч йозак инде. Коралы информация дигән стендленеп тора. Менә фельдшерның телефон номерларын шуннан соң. Онсы инде Кахакларское сельское поселение дигән. Булса спонсорга да азрак мөмкинлек кирәк. Elek bunda koviyinde nice 64. yıllarda daha 64 hocalık var ya men okutırga kelgen vakıtta. Siz okutuvchi bo'lib Okutuvchi bo'lib bunda menim jo'lladılar da indi shunda keldim okuturga. Men shu masjidimizni ishlata olmadilar shunda kishi. Boshda kishi var vaqtda ocha olmadilar indi.
Ondan sonra kişi bitip gittiğinde mecit işleyemey kaldı indi. Mene şu yolunu karasınlar idi mene. Bütün halkın niye ulup bitken bendelerinin de bütün tilege şu yol idinde. Kuşların kila almayız kori. Ne? Orman ardına kila, anda nisik çağırı kireğinde kartlar. Baltastalar var ya, ilerinde şu var işlerdir. Kumerli, bir işçen halkı yımında, ormanda bir işlidirgan. İşsiyirçi halkı yımında bir. Авыл җирендә капканы шулай итеп бәйләп кенә китү гадәте дә була инде ул алдыгы ишек алдына күтәрмә астына яки анда берәр чиләк астына ачкычны калдырып китү гадәте дә бик еш таралган инде ул. Икәнмесез, хәерле көннәр, сез Казаннан? Шунда торабыз. Үзе абай туган як Хуфадыр инде. Туып үскән җирдә инде. Ял сайын шулай отпускыларга кайтасызмы, ялларга, ничегрәк? Ничек бардыңыз була инде жыл сайын. Башкача. Исемегез кем була, кем дип дәшәм? Шемердән. Хыймәрдән абый. Менә элек бәләкәй чакларда, үскән чакларда, фанасың яшь чакларда дигәндәй, элек авыл ничегрәк иде, авылның сулышы дигәндәй, халык күп иде диләр бит инде. Яшь вакытта бу белән чабырга жок иде, сарыкларга да шарга жок иде. Сарыклар шулай күп сырайлар идеме? Хайван урамда караган чыгы иде. Хәзер жок инде. Хәзер аны чабып түгәргә туры килә. Менә көннәр моторга каҗалган инде. Музыка да кайта, балачалар да кайталар. Шул. Шунсыз булмай. Әле менә бик матур итеп дөнья көтәсез дип күреп торабыз бит инде. Хәтта сарайларга да менә кап-казал черепица шифрлар куйгансыз әйме? Шифрлар кыйла башлагачтан куясың инде. Калайны карап. Шул. Тормыш иптәшегез менә теплицада бит инде козына дигәндәй. Нәрсәләр утыртасыз, апа? Помидорлар белән маташа. Помидорлар? Şöyle pomidorlar tutabız. Keskine aşıyız ondan sonra kışta kadar. Җан рәхәтәдер инде авыл. Bir rahat, bir rahat. Allah'a şükür. Tınışlık bulsun, tınışlık bulsa, Amin, şu amin. tınışlık bulsa, yollar tınış bulsa, böyle aybet. Allah'a şükür. Ana bu ağaçın bu yıl cirekleri mi ne buna? Hadi kararız hani. Ana bizi biz işimiz kaldırtkan ya. Ana beresme bu ağaçın cireği, bana cireğin kararız hani. Aa, Ana cirekleri. Bak kızga kışka ilgereler. Ana cirek ne kadar. Bunda bir kuş bebeği çağırıp mataşağına. ну, bizning семья kadar getirip, mujik, nin, malay, işimiz kaldırtkan ya, böyle üstüremiz. Yağmur da demedik, kar da demedik, jirdik. Allah'a şükür. Etiyeniler tanış yatsınlar, bunlar olsun. Әле дә шул кайтабыз инде менә, ташлый секенне бит шушы ине. Туган яклар үзенә барыбер тартып торадыр инде. Кайтып йөргәч теге туган якларын ташламагач дигәндәй. Öyle tu üskel jatla bitirse ana su gücünde bitersen. Ул авылыгызны яратасызмы, Манир апа? Жолап табылдың шушында яшәгән җавап итә, кая барасың инде? Экологик яктан чиста мында шул кадәрни. Hava da saf, üsümlükler, darülenler dizimiz saf mında bütün orman.